Ну менә сез бит әле чыгардыгыз тик шешәне. Чыгарыгыз яңадан. Бу су бугап гади су. Шуңа күрә Ленар менә никах туен алып барган вакытта безгә теге гади тамаларга караганда авыррак безгә эшләргә. Гамил абый син, конечно, синең мировоззрение бик зур. Дөньяга кергән биттең, дөньяга кергән биттек. Без татарга кайтыйк әле. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hörmətli din qardaşlarыбыз. Din турында дигән подкастлар сериясын дәвам итәбез. Бүгенге чыгарылышыбыз да күпләр өчен кызыклы һәм файдалы булыр дип өметләнеп калабыз, чөнки бүген бездә кунакта исемнәренә караганда тәхәллүсләре популяррак булган кешеләр. Берсен сез аның супер тамада буларак беләсез, берсен хәләл тамада буларак беләсез. Гамил абый, Ильяс абый, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. Инде кунакларыбыздан аңлашылганча, бүгенге безнең подкастыбыз никахлар турында, күбрәк аларның мәҗлесләре һәм алып бару турында сүз булыр. Әйдәгез иң беренче сорау, менә кирип китер өчен, кереш өчен хәзрәт килә, никах укый. Никах инде ул бәлки теге вагаз булса бер 40 минут булыр, вагаз булмаса бер 5 минутта да гына эшләп була. Әмма аннан соң башланган иң кызыгы өлеше ул менә шул мәҗлесе, ашау өлешендә булган мәҗлесе. Һәм бу вакытта инде менә эшне сез кулга аласыз. Тамадалар дип әйтик. Бүгенге көндә гомумән ничәрәк үтә ул процесс. Менә мәсәлән, гарәп дөньясындагы никах белән татар дөньясындагы никах мәҗлесләре аерыламы, нәрсә белән? Мин уйлыйм, никахта төп өлеш вагаздыр дип. Шуңа күрә хәзрәтле өлеш ярты сәгать, 1 сәгать, сәгать ярым булса да бик әйбәт аралашу форматында булса. Гомумән, менә элек совет чорындагы никахлар хәзерге никахларга караганда матуррак, ниндер мәгънәлерәк тә булган кебек тоела башлады соңгы арада. Чөнки ул вакытта барыбер хәзрәт килә, дугасын укый һәм артык әйберләр юк ие кебек тоела һәм вагаз бик мөһим дип уйлыйм инде менә шул. Һәм шуңа күрә гарәп дөньясындагы да, төрки дөньядагы да, татар дөньясындагы да вагазның төп үзенчәлеге уйлыйм гыйлемле җиренә карап инде, мөмкин булса мәдрәсәле, мөмкин булса Казанда укып кайткан хәзрәт булса бик әйбәт. Булмаса инде һич югында шул мәхәлләдә гафу итәрсез инде менә мәйет юрып йөри торган, гаиләгә авыр вакытта ярдәм итә торган кеше мулла мәхәлләнең, мәчетнең үз мулласы килеп вагаз укыса, аралашса, бу иң матур никахтыр дип уйлыйм һәм никах шуның белән башлана да инде. Менә бу иң бай никах, иң матур, аның төп өлеше дип уйлыйм. Хәзрәт никахның 99% мәгънәсе, нигезе, төбен мин уйлыйм. Шуңа күрә, мәсәлән, мин тамада буларак үземнең миссиямны шул хәтле никах өчен мөһим кеше дип санамыйм, беренче рәттә хәзрәт. Һәм әле уйлыйм әле менә без Ильяс белән ул да килешә торгандыр мөгаен. Шулай итеп, хәзрәтләр дә акырынлап, менә сез дә подкастларга чыктыгыз, YouTube'ларга, Аллага шөкер, телевидение пәйда булды, әдәп әхлак дөньясын аңлата торган. Акырынлап кына уйлыйм, хәзрәтләр дә шумарыр, олар да ниндер бер тамадалык алып барып функция үти башларлар һәм никахлар шын туй бәйрәмнәренә әйләнер. Хәзрәтләр беренче чиратта үзләре алып барсалар тагын да әйбәт. Алар булдыра алмаса гына, мин Ильяс та бәлки шуның белән килешәдер. Шул чиракта гына без аларга ярдәмгә килергә тиеш. Гамил абый, чынлыкта да килешәм сезнең белән, чөнки менә хәтерләсәк 60-70 елларда никахны битәр бөтенләй башкача укыганнар. Менә минем хәтерем ялгышмаса, өлкән буын апа-абыйларны хәзрәт килгәнче үк никахлаштырып куя торган булганнар. Яки хәзрәт килеп утыра өйгә, яшь парлар мич артында утыралар, никах укыйлар, риза булып бардым, риза булып алдым дибеме? Һәм инде яшьләр шул белән никахлаша да, аннан соң инде матур гына инде бер өй мәҗлесенә әйләнгән, бер бәйрәмгә әйләнгән булган элек. Менә 60-нчы елларда. Әллә ул бәлки инде совет чоры заманында булгач, бәлки инде теге мөмкинлек тә булмагандыр. Кашып ташлыганнардыр. Менә хәзер чагыштырып карыйсың, 40 ел элек, 50 еллык никахларны, әйме? Без вообще җир белән күк арасындагы шикелле утырабыз. Чөнки без менә хәзер никахны шул хәтле зурлаштырдык, формалаштырдык, матур айттык. Мәчетләрдә укыла никахлар, рестораннарда укыла никахлар. Менә яшьләрнең анда кәләшнең киеме генә нинди матур, затлы итеп киенеп, алар никахка киләләр, әйме? Элек бит әле
теге никах күлмәге дигән әйберне вообще белмиләр иде. Туй күлмәге дигән әйбер бар иде. Никах күлмәге юк иде. Хәзер бөтенләй никах күлмәген аерым алалар, туй күлмәген аерым алалар. Шуңа күрә менә бу совет заманында булган никах бер яктан теге сагындыра, теге бәлки ихласлыгы белән дә сагындыра торгандыр инде кемгәдер, әйме? Теге никах алар өчен бик матур, теге шундый сихри дип әйтеп булмый, тылсымлы бер көчкә ия булган. Хәзер ничектер никах менә оештыру, никахны алып бару һәм әлбәттә никахта хәзрәтләребезнең вагызлары алар үзенчәлекле менә шоуга да килеп киткән шикелле тоела миңа. Сиңа тоелмыймы Гамил абый? Шоу түгелме менә хәзер никах бәйрәме? Мен алганда шундан да мәсәлән бер 10 яки 12-15 ел элек әле ул традиция дәвам итә иде. Безнең өчен ничек ул? Никах үткәрелә, бер атнасыннан соң туй үткәрелә иде. Ләкин никах ул менә кыз ягында булсын име, авылга яки фатирында имам килә, гаиләдә мәсәлән ничә кеше бар, шул кеше генә киләләр, анда бер 10-15 кеше генә, шуның белән никах үткәрәләр матур гына, шул вагазын сөйли, никахын үткәрә. И бетте. Все, никахлары булды, и бер атнадан зур туй үткәрәләр. Хәзерге тенденция буенча инде без инде ничектер теге никахны туйга әйләндереп куйдык. Теге башта никахка хәзрәт килә, никах укый, килә тамадалар, тагын шул ук теге туйда кебек 4 сәгать, 5 сәгать программа бара. Тагын әле бер атнадан соң туйдан ак шундый була. Менә ул тенденция каян барлыкка килде, ничек барлыкка килде? Ул теге никахның дәрәҗәсен күтәрү өчен булдымы ул, әллә инде гомумән? Дөресен әйткәндә, бу безнең беренче чиратта никахлар битендә алар күбесе хәләл форматта узалар, әйме? Менә никах оештырган вакытта өстәлгә харам ризык керми, харам ризык эчемлек керми торган иде. Хәзерге вакытта бит инде безнең мөселман яшьләре күбәйде, Аллаһка шөкер. Мәдрәсәне укып чыккан җегетләр анда шул вакытта инде вечерний теге кичке бүлектә укыган мәдрәсә шәкертләре алар өйләнешеп, әкрен намазга басып, никахны матур айтып җибәрделәр. Аларның башлангычы шунда иде. Күбесенчә менә Гамил абый да килешә торгандыр. Инде 2000нче елларда, 2001нче елларда сез бит инде беренчеләрдән булып никах бәйрәмен алып оештыручылардан булдыгыз, әйме? Ул вакытта менә динирәк кешеләр күбрәк шундый туй үткәрәләр. Ул вакыт өчен нонсенс теге хәләл туйлар, хәләл дә түгел хәтта. Ну хәләл инде. Төп шартлар рәвештә хәләл дип әйтик. Араксыз туйлар да ул ниндер бер яңалык туйның берсе, елга бер туй менә шулай. Һәм ул беләсезме, тагын бер вазгыять туды менә бездә инде мантра җырлау бар. Нигә совет чорына рәхәт дип, чынбарлыкта ул бик тыйнак система иде ул вакытта. Шуннан халык ничектер менә бүленеп аерылып чыкты да ул совет чорыннан. Тыйнак чыр дип әйтик инде. Сез әйттегез бит менә үй форматы дип, ул тыйнак. Аннары ниндер бер купшы форматка хыял түбә китте халык. Менә мин бүген егылып киттем, менә шу шишәне күрдем, карагыз әле. Мен моны уйлыйм инде, бу теге шайтан технологиясе бар, аңладыгызмы? Наркология. Нинди генә бутылкаларга тутырмыйлар име, оракыны 1000 сумга да саталар. Аңарга инде ничек дип әйтим инде, аңлыйм, чөнки ул наркология. Кешегә кәйф сафа күтәрүне 10,000 тапкыр арттырып сатырга була. Ләкин бу су булып чыкты. Чиста су, артезиан water дип язылган моңарга. Башыңа сыямы, менә кранда 1 тиен тора торган су 1 литр. Ә моны тутыргач, моны сатырга кирәк 100 сумга. Бу пыяла, пластикта түгел. Нинди матур дизайнер. Бу исраф дигән әйбер. Халык исрафка шумды бер заманны. Хәтерлисеңме? Әле мин бу әйберне сез теге өстәл астына чыгарып, как панты. Штан кияргә хутлары юк име? Күлмәк анда белмим, йортлары юк. Алар ресторан арендалыйлар. Котышкыш атмосфера китте. Һәм бер заманны туйлар бер 20 елда гомумән туй булудан туктады, фотосессия залына әйләнде. Анда халык килә, ишеп утыра, аларга анда рәхәт түгел, җылылык. Син әйттең менә йорт дип, йорттагы җылылык. Ул атмосфераны тудырып булмый ресторанда, мактанып булмый. Менә шул өйдәге җылы атмосфера, тәмле ашлар, әтиңә пешергән, үзеңнең чиста суйган, үзең күреп бисмилла әйтеп суйган итләр белән ул никахларга кире, туйларга кире әйләнеп кайтыр халык дип уйлыйм мин. Менә үзеңнеке өчен киме? Үзеңнеке һәм аннары бәрәкәт дигән төшенчә бар. Менә сез хәзрәт, мин инде хәдисләр әйтергә, сез аны күбрәк беләсез, туганлык җипләрен саклагыз яки анда исраф төшенчәсе бездәге менә
Фарсы култыгындагы гарәпләр ниндер бер тиз генә нефт сатып байып киткән бедуиннар белән, бәдәвиләр белән безнең тормыш аерыла бит. Без төньяк халкы, тыйнак халык, ничек дип әйтим, суфишчылык дип тә әйтәләр аны кайчакны. Мин төгәл белеп бетермим, миндә бик искитәрлек тыйнаклык, исрафсызлык, имән шуңа күрә йортта чара уза икән никах, хәтта туйда. Құр'ан ашыда имән, бәрәкәт килә бит өйгә. Килгән кеше бисмилла алып килә, шунда дуга укый, кайсы берсе азан да әйтергә мөмкин. Кулына кыстырып күчтәнә шәп килә, ниндер бер ризык китерә. Һәм кунак ашы кара каршы, туганлык җибен син сакларга мәҗбүр. Бер атнадан соң син шул килгән кешеңә кунакка икенчедән китәсең. Бер-бер арасында йөрешү, туганлык, җылы мөнәсәбәтләр сакланыла, мәхәллә тормышы кайный, ниндер бер менә бер өммәт булып, милләт булып яшибез. Аның югары фәлсәфәсе дә бар. Ул әйберләр сагындыра инде Гамил абый. Чынлыкта да теге хәзерге вакытта күп кеше бу форматны аңлап та бетерми, аны тотып та бара шикелле. Менә сезнең бит инде аның өчен әле хәзер, ия. Сөйлә. Юк, әле өең булуына кирәк бит. Өйдә булу кирәк. Ул зур өйдә кирәк, аңа теге зур бүлмәдә кирәк. Аның өчен бит тырышырга да кирәк. Әмма бу ресторан форматы әлбәттә җайлы. Никахлашкан парларга, өйләнешкән кешеләргә. Акчасы булса җайлы, кайсы берсе ресторанга бит миллион сум сала. Уларны кредитка эшли бит. Әтиянең әйтеп утыра, мәсәлән, никах көнендә һәр көн посуда ташымый, көне буе. Өйгә официант чакырырга була. Бер яктан. Икенче яктан, аннан соң бит инде бөтен кешедә теге өйң сөйеп бетми квартираларда, мәсәлән, 3 бүлмәле квартирадан 15-20 кеше сөя инде. Әле бер бүлмәле фатирда торучылар да бар бит. Мин аңа сөенәм, Гамил абый. Хәзерге вакытта хәләл рестораннар, хәләл теге кафелар барлыкка килгәч, бу форматны ничектер мотор итеп җибәргә булды. Хәләл ресторан бармы Казанда әйтәле, кем ул? Мәсәлән, реклама ясыйбызмы соң, юкмы? Кирәкме хәләл ресторанга? Миңа калса хәләл рестораннар индустриясе, шайтан индустриясенә аракы чиртеп кертәләр. Без мәсәлән хәзерге вакытта, мәсәлән, азу шелтәре бар бит. Ул кафе түгелмени? Өстендә нинди әле безнең бар? Ресторан кафе бар. Ресторан кафе. Банкет залларыдыр бу. Менә ритуал, дуга уку, никах, туйлар өчен хәләл банкет заллары бар. Әмма ресторан ул көндәлек кеше йөри торган. Безнең ул менталитетка туры килми, Ильяс. Без көньяк халыклары түгел, без өйдә ашарга, үзебез пешергән һәм бик тыйнак тукланырга күнеккән халык. Моңа гаҗәпләнергә кирәк, менә безнең меридиан буенча барсагыз, дөнья буйлап Норвегия, Швеция, Финляндия, Эстония берсендә дә рестораннар юк, ресторан мәдәнияте юк. Ашар өчен урамга йөрү дигән әйбер юк. Өйдә ашый, яки тиз-тиз генә кафега кирип ашый. Менә хәләл индустрияда узаклап бутырып, рестораннарда ял иттереп, кайф сафа курып, туганыңны анда чакырып, беренчедән индивидуалистлар, дөнья халыклары, кеше белән бик аралашмый. Чакырсалар ат души. Ә менә хәләл кафелар индустриясы, Аллага шөкер, ансы бик әйбәт. Мәсәлән, бит безнең Казан тантана бар. Тантанада банкет залымы, ресторанмы? Ул банкет залы да шул вакытта инде әгәр дә кеше кирәк икән, алар рәхәтләнеп, әле безнең бит хәләл индустрия кеше ияләнә генә башлады. Мөҗиза. Ияләнә генә башлады. Хәләл рестораннар бөтенесе ябылып бетте, яки аракы сатуга күчтеләр. Менә сез бит әле чыгардыгыз теге шешәне. Чыгарыгыз яңадан. Бу су буга гади су. Менә бу әйберне еме? Авылларда ни өчен әйтәм? Ни өчен әйтәм? Авылларда мәсәлән элек никахлар вакытында, әле кеше бит хәләл тиен тора торган су, бер тиен тора торган су. Хәләл әйберләрне мәсәлән әле белмәгән вакытта мулла чыгып киткәч, өстәл өстенә менә шул әйберне чыгара торганнар. Никах укыганнан соң. Бу бит су. Менә монда әйберләр хәзер Аллага шөкер бетте. Бу су бу. Ну булсын. Юк, өстәлнең астыннан чыгара бар иде. Никах. Әле дә ул Башкортстанда бар, Сибирдә бар, Рус шәһәрләрендә бар. Казанда да бар. Казанда бик сирәк чыгый хәзер. Кешенең барды. Нинә карый? Әхлагына, әдәбенә карый. Безнең мәсәлән шулай булды. Берсендә без никахка бардык. Полный куйдык аппаратураларына индәйме? Бер заманы беренче тәнәфестән соң кеше әзер кызара башлады. Бу бер заман ничә ел элек? Ну бер 10 ел булды микән? Бар иде ул вакытта. Хәзер карыйбыз кеше кызара да кызара ленараймы? Нишләргә инде? Мәйтәм, без бит Аллаһ Тәгалә сүзен сөйләп тик никах үткәрәбез, матур иттереп җырларын җырлыйбыз. Сезгә сөйләгән булды инде мин аны. Шул вакытта без бу туйны, никах туйын матур итеп эшләп чыктык. Әмма аппаратура җыйган вакытта инде өстәл астыннан туры килде шешәләрне карарга, шешәләрне күрергә. Кеше инде менә әле ул форматка ияләнеп бетмәгән иде. Ияләнеп шуңа күрә булды. Чөнки мәсәлән Башкортларда инде кымыз дигән
өстәлгә кымыз куялар. Нәрсә ул хәләлме ул? Менә ул башкорт ягындан никахка да, туйга да кымыз куялар. Алар аны үзләренчә аңлаталар инде, 3 градуска кадәр хәрам түгел ул дипме, 4 градуска хәтле. Һәм ул милли ишемлек диләр, хәзрәтләргә дә куялар. Гамил абый аңладым мин аны икән. Әгәр дә шул кымызны эчеп синең ишермисең икән, ул сиңа хәләл. Әгәр дә сиңа башыңа китә икән, ул сиңа харам. Уман әгәр дә бу ишракны аңлатыр өчен теге бер кешегә бер төрле действует, бер кешегә бер төрле тәэсир итә дип карарга ярамый инде. Әгәр дә хәләл комитет аны хәләл дип әйтсә хәләл, юк икән юк, чөнки безнең гыйлем җитми аңа. Әйдәгез без бу сорауны алдарга калдырабыз. Икенче подкастта бу турыда искә төшереп әйтеп үтәрбез. Менә хәләл белән әйтәсем килде харам өстәлләр турында, әйме? Менә Гамил абый син, конечно, синең мировоззрение бик зур. Дөньяга киреп киттең, дөньяга киреп киттек. Без татарга кайтыйк әле. Татар туйларында бит инде үзең беләсең, менә безнең бит инде каз чыгару йолалары бар, әйме? Килен төшерү йолалары бар. Ул чит илләрдә бармы анда, юкмы? Син күбрәк йөргән кеше бит инде. Чит илдә әгәр дә Казаннан күченгән кеше булса, аларда булмаска, чөнки безнең Казаннар яшерен батырын түгел инде без. Үз-үзебезне югалткан кешеләр. Менә Үзбәкстаннан күченгән татарлар булса, алар да бар, чөнки алар безнең ишаннарыбыз шунда күченгән. Анда безнең дини кешеләребез, иманлы кешеләребез, мәдәниятле, зыялы, бай кешеләребез күченгән һәм алар Үзбәкстанда туй йолаларын саклаганнар, яки безнең татар саклый. Менә мәсәлән безнең районда аны әллә ни күрмидер туй йолаларын. Менә безнең Гамил абый, безнең Мамалыш районында, Кукмарада бу туй йолалары сакланган, бүтән җирдә дә бар ул. 70-нче елларда бар идеме ул? Әле хәтерли, менә безнең туй вакытында, никах вакытында. Сезнең туй 2000нче елны булгандыр. Ну бит ул калган. Причем монда Үзбәкстаннан кайткан татар. Нинди йола бар, я? Мәсәлән, безнең кайткач, без өйләнештек бит, әйме? Никах укыттылар безне. 2 көнгә безне ябып куйдылар өйдә. Кәләш белән кияүне өйдә калдырлар. Үзләрчә битләр. Икенче көн итә тордың. Мунча әзер, кияү мунчасы. Бу татар гына түгел, Чувашта, Маридада булган гадәт булырга мөмкин. Аннан соң инде 2 көннән соң кешеләр кайтарып җибәрәләр сине, бар кайт, кияү балакай, 2 көн кундың, парлы булды дип. Үзбәкстаннан кайткан татарлар гына дип әйтеп бетереп булмый, безнең татарлар. Үзбәкстан татарларында, Ташкент татарларында бар шәкшәк ашау. Бездә юк иде, потому что халык хәерчеме, шәкшәкләре булмаганмы, юк иде Казан артында. Мин туып үскән кеше шунда. Казанда да юк, булса инде бик сирәгендә шул Үзбәкстан. Шамин Гамил абый, что-то килешмәмиз. Ну син Совет чорында син ничәнче елны тудың? Әйтмим. Сездә яшәр. Сез комсомол булган кеше конечно, мин әйтә алмыйм. Без комсомол битте 90нчы елда. Мәсәлән, сунни, хәзер әйтәм, бу Үзбәкстанда шәкшәк булган. Хәзер дә алар аны шиләр. Бездә юкмы, булмаганмы? Юк, монда халык хәерчие. Монда ошарга шәкшәк ни белән дә юк юл кибеттә, бик кыйммәтле. Без монда бик ярлы яшәдек. Аллага шөкер дип сөенергә кирәк. Татарстан хәзер байыды. Икенчесе, колбаса да юк. Хәләл ит тә юк. Базардан 1 сум 50 тиен. Ни тагын нәрсә Үзбәкстанда, мәсәлән, әпипә дигән бию татар милли бию диләр, име? Мосы дини темага түгел. Бер кем белми Татарстанда шуны, хәзергә көнгә хәтле белми. Үзбәкстанда татарлар гына түгел, хәтта үзбәкләр әпипәне нәрсә икән белә, чөнки уланда үзбәкләр станда мәсәлән татар, менә имамнар да шундан кайттылар. Менә бер хәзрәт әйтәләр, без җәннәттә тордык Үзбәкстанда дип, 70нче елларда. Аларда 500 сум зарплата, монда ничә сум ятимның зарплатасы 50 сум. Менә шулай, менә мәсәлән, берсендә үзбәк татар туен үткәрдем, әйме? Үзбәкләр гафу итәйне, конечно, әйтә алмыйм. Без кышлактагы яшән үзбәкләр турында түгел, Ташкентта шәһәрдәге татар элитасы турында сөйлим. Алар рәхәт яшәде. Алардан туена 300 кеше киләдер иде, 400 кеше. Безнең монда туйда сезнең авылда узадыр, өегездә 20-30 кеше кирип җыйлалар да самогон ишәләр. Аракы Балташыда шул булгандыр. Бөтен Татарстан турында, бөтен Төньяк Россия турында сөйлимеш мин. Безнең турында без бит историк арасында үстек бит инде. Син бәлки фәрештәләр арасында 90нчы елларда әле менә армиягә озату йолалары бар, әйме? Һәрберсе. Ансы да ишү бәйләме. Әле инде хәзер дә бар бераз. Хәзер дә бар, әйе. Менә яшьләр арасында күбрәк калды инде. Ну, менә ни өчен әйтәм, Үзбәкстан әлбәттә алар саклап калганнар, әйме? Кайтты, шулар белән пәйда булды туй йоласы Татарстанда. Алар кайтканчы бездә кафе юк, ресторан юк, столовойда туй ясау юк. Бары тик өйдә генә җыйлаларда шыпырт кына бер көн кайчакны 3 көн буе ишәләр. Менә шул ие. Үзбәкстан татарлар белән кайтты да, рестораннар ачылды. Неужели Үзбәкстанда белән кайтты? Безнең үзебезнең татары белән асфальт килде Татарстанга. Хәләл колбаса пәйда булды. Алар белән бәрәкәт кайтты. Алар намаз укый торган кешеләр, Ильяс. Колбаса Шыгырданнан, Элезеннән. Бар идеме 70-80-нче елларда? Самарадан килде.
2000 елны. 90-нчы елны килде. Менә шушы Урта Азиядан күченеп кайткан ишан онуклары, укучылары, алар әзбүсә әдәп әхлакны белә. Алар ниндер бер консерватив, ниндер бер семья гадәте, туганлык җипләре. Мәсәлән, минем әбием авылда алар инде никах табынына дип әзерли торганнары, мәсәлән, шәкшәкләр, бавырсаклар. Сез бай яшәгәннәр, сез бит һәрбер авылда бар иде. Бавырсак шәкшәкләрне әзер пешерәләр, гүбәдияне әзерлиләр иде. Мәсәлән, безнең авылга елларда Казан китабы Юнус Әхмәтҗанов китабы инде өйрәнде. Безнең авылга бер инде үзбәк кайтмады. Үзбәктән кайткан татар да кайтмады, әмма безнекеләр белделәр аны. Шуңа күрә Гамил абый үзбәктән кайту дигән сүз дөрес булып бетмәс, чөнки безнең Казан татарларының ничек бар дип сөйлисез. Казан татарларының үзенә күрә гореф-гадәтләре бар иде. Гадәтләре, әмма аны беренче чиратта Үзбәкстан татарлары саклады. Шу Казан татарлары. Саклады дип алайса алар бит мондагы гореф-гадәтне анда алып китеп, саклап кире алып кайтып киткәннәр. Бәлки даже тудырып үстергәннәр, чөнки шәкшәк нәрсә дип әйтәләр? Бухар кәләвәсе дип әйтәләр. Онытмагыз. Андый да бар. Андый бар түгел, менә Казанда сатыла торган шәкшәкнең 100% Бухар кәләвәсе. Вак шәкшәк Бухар кәләвәсе. Юнус Әхмәтҗанов китабын ач та кара. Шәкшәк менә мондый була, менә бармак хәтле. Мин белмим, менә безнең белән менә Мамарш ягында безнең инде урыс авыллары биләп алган, менә авылларда әбиләр безнең пешерә торганнар шәкшәкне. Әле дөресен әйткәндә, алар ана мөмкинне булган вакытта 80нче елларда пайда булгандыр, бераз халыкның тамагы ипигә туя башлагач, аның шәкшәк пешешен ун кирәк, бал кирәк, май кирәк. Ну, никах туй өчен барыбер халык инде бар 70-80 Синең әтиянеңнең туйы булганмы? Булды, Аллаһ шөкер. Менә минекеләрнеке булмаган. Безнекене Сабан туена туры килгән. Гомумән безнең күршеләрдә туй, иң беренче туй 75нче елны булган. 75нче елга хәтле менә бөтен мәхәлләдә, авылда туй булганны белгән кеше юк, анда нинди туй. Бу никах булган. Никахы булган, чөнки менә сез әйткән әбиләр, бабайлар таяк тотып анда мич артына куйганнар. Мич артындамы, алдындамы, ничектер җайлаганнар, майлаганнар, яки кыз өенә барып тиз генә никах укытканнар. Бу вакытта гадәт бар иде кыз өендә. Аннары китте, бездә булган булмаган кешенең хәтере 15 елдан соң кеше хәт әйберен оныта. 90нчы елларда инде кыз өендә әйбәтләп эшләп, әлегә кадәр асылда безнең төбәктә һәм гомумән Казан артында кыз өендә укыталар никахны. Аны үз ниләре бар, хикмәтләре бар. Кыз өендә укытып, кыз өендә никах белән соң кайтып китә егет белән, аннан соң туй үткәрелә бер. Менә бөтен татар дөньясына Идел буе татарларына хас гадәт дип әйтә алмыйм. Аерым бер авыллар бар, әйтик Шуастан татарлар Шыгырдан, мәсәлән, димәм. Анда ул кыз өендә түгел, чөнки кызны ияртеп, урлап яки прямо алып кайталар да, әллә нәрсә, әллә хиҗаб нисап, әллә нәрсә дип әйтәләр, хиҗаб, самсал, әллә нәрсә төнлә укыйлар. Тиз генә мулла чакыралар да, төнлә укыйлар, сразу алып кайткач та. Ну, кыз урлау дигән бар инде, бар. Кыз урлау. Аннары инде өстәмә рәвештә тагын бер тапкыр укыталар, матур итеп халык җыеп. Аннары ак туйлар китә кыз ягында. Аннары инде җегет ягында кызыл туйлар дип аталамы? Ягъни хәләл формат булса да, ул 5-6 мәртәбә ясалырга мөмкин менә шул. Хәтта никах версиясе дә аларда 2 мәртәбә. Менә карагыз, алайса булган элекке заманда никах һәм шуның белән булган бетерик дип әйтгәндә, получается, ничектер никахның бит шәригать өлеше бар, хәзрәтләргә хас. Ни артканга туй дигән өлеше барлыкка килгән. Менә светский дип әйтгәндә, дөньяви өлеше. Анда никах турында сүз дә юк, ни дә юк, анда инде ак күлмәгенне киясең, ЗАГСка барасың, или шул ЗАГСны дәвамы буларак киткән, ансы каян килгән, ансы чөнки татарга хас, әмма гади мөселманга хас бер түгел дип әйтгәндә. Чөнки анда элегелектән харамы да булган, ни дә булган, менә ансы нинди дөньяви кергән. Ул инде аракы шу гадәттә, запад юк монда, запад вообще бикләп куелган, күршеләрдән кергән, күрше халыклардан. Гомумән совет культурасы инде кайсы милләттән икәнлеген әйтеп тору мөһим түгел. Алар беренче чиратта зимагурлар дип аталган, авылдан кача бит инде. Мәсәлән, безнең авылда 500 йорт булган, без үскәндә 100 йорт калган. Кая киткән 90% халык, һәр йортта 5-10 бала. Имем, алар күчкән шәһәрдә шахтага эшләгәннәр, бераз гына акчалары пайда булган 60нчы елларда буларның. Аңарчы авылда халык таякка эшләгән. Хезмәт хакы түләнә башлаган 60нчы елларда гына авылда. Менә шушы тормыш авырлыгы дин белән бергә бит икътисади проблемаларда булган. Муллаларны онытмаганнар, кулакларын тотканнар. Без хәзер җәннәт кебек яшибез ул белән чагыштырганда. Беренче туйлар пайда булган 60нчы елларда шәһәрдә. Аннары шул җыелып эчә торган булганнар инде коммуналкаларында, общежитиеларында.
Яшерен батырын түгел. Ул вакытта җыелып шайтырып теге бәйрәм ясау ничектер халыкның гырыф-гадәтенә кирип киткән ул диме. Әгәр дә син өстенә куймасаң шул шешәгә әйбереңне. Син инде не уважаешь. Җыелмаганнар да. Син инде ул кешене теге хөрмәт итмисең булып чыга. Менә Булар бит бәхетле авылдан качканнар, сырты таяк күрмәгән, менә аракы да эчәбез, әби белән бабай да күрми, хәтта ит тә бар монда, колбаса да бар, бераз гына алма да бар безнең кибеттә. авылда да шулай ул. Авылда да шулай. Мәсәлән, авылда пешереп кайта. 70-нче еллар. Пешереп кайта. Пешереп кайтасың име? Акча алып гадәте юк. Ну инде хуҗа кеше водительгә или шоферга бер яртыны куя торган иде. Мәсәлән, гармунчы килә нигә проводка. Аңа инде акча түләү түгел, аңа инде бер ярты бирәләр иде. Шундый гадәти. Бу кешенең ничектер 95-нче елларга кадәр шулай барды ул. Шир авыру булган иде безнең халык. Шуңа күрә менә без инде әз генә иманы булган кешеләр, дингә илтифаты булган кешеләр, хәләлне яратучы кешеләр бу тенденцияга сөенәбез. Хәзер никах белән туй кушылды. Ильяс анда шәшәк ата. Мин шәшәк атам, чөнки туй белән никах кушылды. Туй гына булса, ул кабат ишү бәйрәменә әйләнергә. Монда никахка сылтап, туйда да аракысыз формат эшләргә була, җиңелгенә мин яшьләргә киңәш бирәм. Туй ясап тормай инде шунда никах белән генә әвәләдә куй ник. Чөнки туй ясасаң аракы чытырга кирәк. Ә монда никах бит, мулла була, әбиләр утыра, аракы куеп булмый, монда сөенәбез дә. Шуңа күрә сөенеш факторы да бар. Бу трендка сөенергә кирәк. Ну төп тренд беләсеңме? Дини контент артты, сез әйттегез бит, дини яшьләр арткач, аракысыз туйлар артты, яки аның инде экономияле версиясе пәйда булды, яки тыйнаграк, тиз ясатылар мобиль версия, замана шундый рациональ. Бер заманны кисә кредитлар алып туйды халык, пантавация итеп туйды халык, никах белән генә әмәли дә куя. Ну никах форматы бит 3 төрлегә әйләнә Гамил абый. Никах обычный еме? Гади. Икенчесе никах, беренчесе никах диде. Икенчесе никах туй. Никах туй кушылды. Һәм өченчесе хәләл туй. Хәләл туй, Әле шул хәләл туй бит әле хәләл туй аерым ясала никахтан, аерым көнне, яки иртә белән никах, кич белән туй. Шул туй инде, ләкин хәләл. Аннан соң бит инде башланды менә хәзерге шундый яшьләр сорыйлар, туйны ничек үткәрәбез? Берәүләр мөселманнар белән кавыша икән. Анда 95% кеше намаз укый икән, яшьләр әйтә, безгә музыкаль бизәлеш кирәк түгел. Безгә вагаз гына кирәк. Без биймибез дә. Безгә шушындай вагазлы, кутлаулы формат булсын. Мөселманча форматка әйләнә. Никахтан инде вагаз белән. Икенче төрле формат безгә ди мөселманча да булсын, гырыф-гадәттә кирсен. Һәм өченчесе килеп чыкты, менә безгә инде өстәлдә харам ризык кына булмасын. Бөтенесе дә булсын. Җырласыннар да, бизеннәр. Только өстәлдә бу гади дип әйтмәсен, мәсәлән да гадәти Сәвит дип әйтим инде аракылы туйларда була торган, уятсыз биюләр булмаска тиеш, уятсыз уеннар дип әйтәләр. Уеннарга да ярым кайтып калар. Алар тоже да. Юк, мин инде Гамил абый шот андай әйбергә күргәнем юк. Менә әгәр дә андай обычный туй була икән, араксыз туй була икән, әдәпле була. Анда әдәпсезлекләр керә башлады менә. Шул яклары бар. Аерык алайса, менә бар аерым туй, никахтан башка ди. Син алган үткәргән бармы? Анда юк, аракы гына, әйме? Кайда? Менә хәләл туй дигән җирдә. Менә бар карагыз, бар хәләл туй. Анда хәләл туй дигәннең асылында инде ризык хәләлдер инде. Бар аракысыз туй. Ул шаракта ризык хәләл каламы? Аракы гына юк. Кеше яшь парлар ул вакытта игътибар итәме? Өстәлдәге нинди ризык? Меню хәләл манда. Бу фәлсәфи сорау. Әлбәттә инде монда гадәттә. Сез үзегез бары тик шул хәләл булган дигән аласыз бит инде. Әмма менә программасы буенча һәр кешенең фәлсәфи карашына карап, кая берәүләр әйтә, хәләл булырга тиеш. Менә Ильяс беренче версияны әйтте. Музыкасыз, нисез, мөмкин булса хәзрәт белән генә, вагазлап генә. Максимум инде тамада чакырыла икән ул әдәпле, әхлаклы дәгъват чарасы. Һәм кырыс дип әйтим, кырыс ярамыйдыр инде. Мөмкин кадәр шәригать шәйинде. Икенчесе хәләл версиясез әйттегез инде, музыка белән дә, җырлар уеннар белән дә. Һәр кемнең хәләл дигән фикере бездә сүз, виждан иреге төрле. Мин инде ул хәлле бәхәсләргә кирмәскә тырышам инде. Менә шул мин инде риза, араксыз булса шуңа да бик риза инде. Чөнки безнең заманда өстәлдә хәләл ризык. Или юкмы? Ризык хәләл була гадәттә. Ну, совсем белмәгән кешеләрнеке булырга мөмкин хәләл. Мәсәлән, тортада хәләл түгел, белеп бетермәгән кешеләр булырга мөмкин, төрле кеше бар. Ну, ничек булса да без Аллага шөкер Ильяс белән бик бәхетле кешеләр. Хәтта иң
bilimsiz kişilerinin meclisine barsak da əzgənə bulsa da vəğəz sikirə, hiç yoğunda bismillah sunu oquylar, tərtibkə şaqırı, həm minimum kişilər kulturni şok alalar, olar aptırılar. Birinci tapqır araqsız tuyğav kildim. Bulay da bulay. İşmədim də yığılıb. Nərsəsin bu? İm mühimi araqsız tuyda demagogi yox, bu söz yox. Araqılı tuylar bit bir zamanlı Dunğuz beyləminə eyləndi bit. Soğuşa başladılar şunda. Ayrışanlarının ondaydı məsələn kilinlərini, yeşlərini, həzir onlar tuğanlar deyib yığılıb gitmey bitindi. Bizdə dvayurtnilərlə doğrulaşmaya başladılar уже. Trayurtnilər var, bir şey yox indi həzir. Onlar indi qarıq, sililər də sililerdilər. İşkən tuyda kişiyə söz birsən, bir tuqtavsız silik həm qabatlı. Oraqsız tuyda demagogi yox, taftalogi yox. İşməgən kişi küp siləmi, əz silik, girəngənə silik. Şunun bilən proqrammalar işmi тұрған tuylarda tağın da bayraq. Vermişə şulay. Gamil abi, Linar Efendi, elbet o halal tuyunun formatı ime. Bu dünya içinde evet ime. Hem ahiret dünyası içinde sen dua kılasın. Çünkü sen nikah utkardın, nikahtan sonra dua kılırlar da ama Turan ayetler. İndi o günde keleş bilen kiyevinin mitini züfev kişisi, ondan sonra indi şirbet aya başlana hem başkası. Sen bu günde bütün tuğanlar, motor ayetler tilek tili, dua soruyorlar ime. Dua böyle başlıyorlar, dua böyle bitirirler. Mene anı şul yağda uzunçelikleri, ol halal tuyunun. İndi format olsa da üstelde haram bulmağaç, halal rizq bulğaç, ol indi muayı bulup yata koңырya. Бигрәк тә теге яшьләр үзләре дә намазда булсалар, и Аллаһка шөкер, өстәлдә харам булмады, өстәлдә тегесе булмады дип сөйнәләр. Сыннан да менә яшьләр үзләре мөселман булгач өстәлдә харам булмады дип сөйнәләр. Ни өчен дигәндә менә акыллы фикергә китердегез әле. Яшь туганнар бар бит әле. Туганнар нәрсә дип әйтер, андый менә конфликт булган бар. Гомумән сезне менә никах үткәрергә чакыргач, сезнең теге туйга кадәр, никахка кадәр бер атналык манда, бер 3 көнлек именно парларны гына чакырып, аерым сөйләшү бармы? Сезнең шартлар турында. Мин менә маңа риза, моны эшлим, моны эшләмим мәсәлән, мин мондый кеше түгел. Менә андый ниләр бармы сезнең? Хәзер инде аеруча, чөнки бит инде сайлау мөмкинлеге котышкыш конкуренция вакыты хәзер аеруча ул мөһим һәм беренче чиратта киленнәр, чөнки безнең татар кызлары тыйнак бит инде ул бишараларга мәхрәм бирүче юк инде как таковой, бер какой-нибудь там ювелирный бер металл нигенә бирәләр. Шуңа күрә алар по максимуму туйда роскошны булырга тырышалар. Шуңа күрә ул үзенең фантазияларына кирип китә. Түбә китә, принцессага әйләнә, ак күлмәк, ак зал, ниндер бер котышкыч анда зур зал, яки искитәрлек программа, лимузиннар. Шуңа күрә ул аны килә һәм аңлата, шул кирәк, шул кирәк, шул кирәк. Гадәттә рациональ кызларда була инде кайсы бер. Андыйлар да пәйда булды менә соңгы 5 елда. Алар безгә кирәкми. Әти улукча акчаны ипотека атыгабыз диләр алар. Андыйлар да бар. Бәчә бернәрсә кирәкми. Кайчакны ялып та куясың, килә анда охшарга әйбер дә булмый. Тү шу хәл ата-аналар ялып йөриләр. Кызым да хател ди, кызым шулай теләде ди, тинак. Аңарга бит барыбер ди. Андыйлар да бар. Ну тулайым алганда менә список белән киләләр, таләпләрен куялар һәм Ильяс минем кебек кешеләр инде тәкъдим итә. Бу версияга ничек карыйсыз, теге версияга ничек карыйсыз? Аннары шәхсән аларга сценарий төзибез инде. Менә сезгә менә буенча кирәк була, менә мондыйрак әйберләр була, менә мондай уеннар була, менә мондай җырлар була, шулай дип инде аларга аңлатабыз. Чөнки әгәр дә алдан аңлатмасаң, үзең дә алар алдында кызарырга мөмкинсең. Менә берсендә шулай булып чыкты. Төрле була бит инде кешенең гаилә тарихы. Әтисе белән аерылышкан әнисе мәсәлән, әйме? Ике янда инде әбисе генә бар, бабайсы юк. Һәм бер яктан ялгыз үскән. Аларны белеп бетермисең, һәм сөйлисең инде никах бәйрәмендә белмичә аларны сөйләсәң, үзең дә кызарга мөмкинсең. Мәсәлән, мин берсенә туры әтисе мактыйсың, ул алкоголик икән. Мәсәлән, инде әнисе белән аралашкан. Мәсәлән, никах бәйрәмендә әтисе белән әнисе шул көнне генә килеп утырганнар. Кәләш өчен аларны күңел булсын. Ә син сөйлисең, әтисе белән әнисе килеп матур яшәгез дип. Битен туганнар белән тамада белми. Информация мәгълүматны алдан белергә кирәк. Чөнки шул алай булмаса, үзебездә битебез кызара башлый. Нәрсә булды дип. Сезнең мәсәлән шулай чакырып, менә сөйләшкәннән соң отказ биргән кешеләрегез булдымы? Сезнең тәгълиматка туры килмәгән кешеләр бит. Әлбәттә бик даими була, чөнки миңа 50 яшь мәсәлән, 18 яшьлек яки 20 яшьлек аның менталитеты белән, тормыш тәҗрибәсе белән минеке туры килмәскә, чөнки мин мәсәлән гомумән мин техник мәсьәләләрне бик кырыс куям. Шулай. Һәм төгәл итеп әйтәм,
жесткий сүзләр кулланам, чөнки форс-мажор булмый. Зота алдан ала кисәтеп куябыз, әтиең аерышкан икән сразу язып куй, уланы инде кайсы берсенең кирпесе кабара, сөйлисе килми, нинди серләрен саклап кала. Мин әйтәм, аннар исемнәрен әйтәсе килми, кайның кайда эшләгән, мин әйтәм, без шпионнар бәйләме түгел, алдан кисәт, ярамый икән, скобкага яз, менә җәяшенә яз. Бу турыда әйтмә. Мин белергә тиеш, чөнки ялгыш сүз чыкынмасын. Мәсәлән, ниндидер бер матур, инде гадәтләр бар бит инде, ул теге шәригать яки фарыз әйберләр түгел, торт кискәндә. Бәхетле булыгыз, әтиеңә ашат, әниеңә аерылмагыз бер кайчан. Кайбер туйда аерылмагыз бер кайчан дип әйтергә ярамый, чөнки апасы да аерылган, аны мыскыл итеп була бу. Әтисе, әнисе да аерылган, аны мыскыл итеп, кимсетеп була бу, име? Шул вакытта мин әйтәм, нәрсәгә өйләнергә аерылмагыз дип тә, ниндидер бер консенсуска табыласың, психологик, дипломатик раунд форматында уза. Һәрбер никах үзенә күрә бер менә ни бер клип чыгал. Сценарий астында бер спектакль караган шикелле үзең дә карыйсың, үзеңә шунда катнашасың бит. Менә һәрбер никах үзенчәлекле. Мәсәлән, бу яшьләрнеке белән бу яшьләрнекен аерып бетереп булмый. Авыр микән ул, атмосфера микән ул, туганнарның җылылыгы микән ул. Ничектер, менә кай вакытта никахка барасың, ял итеп кайтасың. Камил абый булганы бармы? Берсендә кайттык. Икенче бер туйдан хәтерисең микән, бер 3 ел элек булды. 4 ел булды, бергә эшләдек бит. Теге ничектер авыр барды. Аннан соң китте, икенче тәнәфестә әйбәтләнеп теге эшли башладык. Беренче атмосферада син үзең әйтең, җиңеп булмый баларны дидең. Теге хәтерисеңме син аны? Шулайдыр, ие. Или оныттыңмы син аны? Искә төшербез, шәхесләргә кагылмыйк теге. Шундый әйбер булган, шуңа күрә дә. Була. Гадәттә беренче, гомумән гадәти менә Совет атмосферасында тәрбияләгән кешеләр, алар сер түгел. Без темпераментны халык түгел. Менә төньяк идеясенә кабат кайттым. Без төньяк халыклар, урман халкы, без басынкы халык. Безнең халык 50 грамм капмаса, авызы ярылмый. Чакрлар ачылмый дип әйтим мин. Менә шуңа күнеккән халык беренче тәнәфескә хәл елмаймый да, көлми дә. Шуның өчен тамада чакыралар. Ул эретә, дипломатия. Гипноз гына кулланмыйбыз дип әйтәм, шаяртып әйтәм инде ансын, имен. Ниндидер бер җылы сүзләр әйтәбез. Һәм хәтта шуның өчен менә как раз хәләл формат булса да музыкада кулланыла. Шул музыкада бераз күңелләрне ача. Акырнап кына менә аракысыз ачылмаган, чувствовать иткән, каткан күңелләр бик акырнап кына ачыла. Һәм икенче тәнәфестән соң күңел ачыла, рәхәт китә. Бу шактыйник формат. Аннары кешеләр кыз бирү бик авыр әйбер. Үстерәсең. Аны кул булыр дип үстерми күп кеше хәзер. Башы ер кайнанага тыңлар, кайнатаны иренә ризалык өчен җәннәткә ләгәм дип, ире өчен тырышып яшәр дип үстерми. Бәхетле булсын, ирекле куш булсын үстер. Бер заманны кыз әйтәндә, хәтта ислам диненә килдем. Бу ата-аналар өчен дә кайбер вакыт еш кына киресенчә яшьләр ата-аналарына караганда динирәк тә була. Шуңа күрә инде бер стресс була. Кызның подружкалары, кыз дуслары яратмыйлар. Кияүгә менә халык душманы калган кебек. Бу жүнсез безнең дус кызны әп китә инде. Без сиңара бирәсебез килми, җылыйлар, күңелсез утыралар, име? Анда да технологиясы бар. Менә ике каршы тарафны ничектер бергә әйләндерү. Җайларга кирәк. Менә беренче тәнәфескә кадәр шушы җайлана. Шуңа күрә менә Ильяс әйткән ни ул, ничек ситуация бик еш кабатлана торган әйбер. Оракалар анда нарколалар, бисавский технология кулланалар. Шалты ширтеләр дә, син дә брат, мин дә брат, икебезгә бер система. Шуңа күрә Ленар менә никах туйын алып барган вакытта безгә теге гади тамаларга караганда авыррак безгә эшләргә. Чөнки без исерек кеше белән эшләмибез, без аяк кеше белән эшлибез. Аларга ул җайлы, алар килделәр дә, әйдә 100 грамм җибәрдең дип әйтәләр дә, аннан соң алар үзләренә үзләр бии башлыйлар, җырлый башлыйлар. Безгә үзләренә үзе бәйрәм ясыйлар. Аяк кешене аяк рәвештә яйтырга тиешбез. Анда булырга тиеш аның вагазы да, анда булырга тиеш аның шаян сүзе дә, мәзәге дә, хәдисе дә, биюе дә, һәм әлбәттә ул шәригать кысаларыннан чыгарга да тиеш түгел. Менә шундый форматны, менә мин әйтәсем килә, бундый форматны башлап җибәрделәр безнең 90-нчы елларның ахырында. Аның берсе Җәйлил хәзрәт Фазлыев иде. Менә шуны эшләмәлегенә. Беренчедән, икенчедән инде Гамил абый дәвам итеп китте. Алар менә бер тирәдәрәк эшләгән кешеләр. Мин инде аннан соң без ул вакытта студентлар идек 2000нчы елларда. Аннан соң инде әкренләп менә хәләл каласа дигән төшенчә барлыкка килде бит име. Аннан соң инде хәләл никахлар име. Менә шуннан соң менә шул сферага мин дә кирип киттем әкренләп. Дини җырлар пайда булды, теге нәшидләр, мөнәҗәтләр бит. Шуннан соң ул әкренләп менә шушы
барлыкка китерде никах центрларны. Менә безнең әгәр дә Париж коммуналь төшәбез икән, анда бүтән кибет шәхсән дөресен әйткәндә никах киемнәр саталар. Һәм гомумән мода индустриясе Казанда бердән-бер күлмәктәгә торган әйбер калды хәзер никах күлмәгенә. Бүтән Кытайдан кайта, яки секонд-хандан гына барып киенәләр име. Никах индустриясе яши, чөнки бер юла бар әле гадәт, мин аны теге шәригать гадәте дип әйтмим инде, туйда яңа күлмәк кию. Һәм туй күлмәген туйлар индустриясы үлде дип әйтергә була шартлы рәвештә. Никах индустриясы кисе үсеп килә. Һәм ул никах индустриясендә әз булса да калфакта булырга мөмкин, яулык була. Шуңа күрә мин миңа сөенеп туя алмыйм. Хәтта моның чагылышы булып, менә никах сату, хәтта ул менә безнең текстиль сәнәгате бердән-бер тегүчеләр калды хәзер. Күлмәк тегүчеләр, никах күлмәге тегүчеләр генә Казанда бар. Менә ул ягы бик сөендерә Гамил абый, әмма минусы бар әле тагын. Менә минусы бар. Бер менә никах туйының шулай мәйтеп үсә, әмма динилеге әзрәк кенә кимеде. Дини яктан кимеде. Чөнки шуга әйләнеп барамы? Элек бит никахка карыйлар иде, кара, монда яулык киеп киләбез. Вагыз тыңлыйбыз, дугалар укыйбыз да. Ничектер рухи яктан кайтып итәбез дип. Рухи яктан какой-то багаж алып инде. Хәзер ничектер никахка килү, ул шулык никах инде, шулык бәйрәм инде. Хәзер тиз генә хәзрәт укыйда инде 1 ярым сәгать. Мондый обычный туйга киткән шикелле кирип китәбез дип, менә шундый әйбергә калды һәм аның дини әйбере аксады. Теге Сизеләме сезгә, юкмы? Элек бит менә 15 ел элек бар теге ниндер шәрык әкияте дип уйлаучылар, ниндер бер 15 ел элек алай түгел. Дөнья дип уйлаучылар да бар никахны. Бар. Юк, шуннан да мәсәлән, берничә ел элек кенә туйга бардым. Туйга барыр алдыннан шул дустыма бөтенес яза. Бу безнең булачак хәләл туй, ягъни никахны шунда укыйлар, туй шунда дәвам итәчәк. Бөтен кеше буларга сорау бирә. Кием ничек булырга тиеш? Без яулыктан, озын күлмәктәнме ди? Юк, башта никах була да, аннан соң ул туйга, обычный туйга калып кайтып калачак, может кимәскә яулыкны. Ул безнең өчен генә. Андый тенденция шуннан да бар әле дә, бу мөмкин дә, ул аны яшереп булмый. Әмма мәсәлән, никах туйларын, именно хәләл булган туйларны, сезнең фикер буенча Müslüman кешесе генә алып барга тиешме? Әллә менә сез әйткән безнең бүтән коллегалар да бар дип әйтәсез, теге эстрада коллегалары, алар гади туйларны алып баралар, алар теге үзләренчә шоулар бик яхшы ясыйлар, әмма алар шулай ук хәзер никахларны да алып бара башладылар. Менә шул как раз мулла киткәннән соң алар чыгып, әйдәгез, инде монда теге хамер генә юк, ә бүтән әйбер кала. Әмма аларның дини гыйлеме юк. Dini үзләренең тәрбиясе юк, үзләрен алар диндә тәрбияләмәгәннәр, үзләрен динчә тотмыйлар. Менә аларның үткәргән никах белән сезнең никах аерыламы? Һәм гомумән ул бит инде никахы үтте, бу бит инде хәзер мәҗлес кенә, бәйрәм генә, монда мөселман гына булырга тиеш дигән сүз сезнең фикерегезчә бармы, юкмы? Ничегрәк сез бу караш? Миңа калса Ильяс төгәлрәк җавап бирер, чөнки безнең Ильясның үзенчәлеге ул дини, әдәп, әхлак даирәсен шоу бизнес белән тоташтырган кеше. Сәхнәгә әдәпле сүз, дәгъвәтне җиңеләйтелгән, мөмкин кадәр дәгъвәт форматын халыкчанлаштыра алган кеше. Шуңа күрә менә мин аның фикерен ишетәсем килә. Гамил абый, теге аякның икенче ягын миңа бирде, котылды бу сораудан. Мин шулай әйтәсем килә. Гамил абый, менә хәзер сез әйтегез, аннан соң Гамил абый дәвам итә. Гамил абый, син әзрәк кенә йомшартып җибәрдең инде миңа. Мин гафит теге әзрәк турыда сөйлим инде, әйме. Менә хәтерлисең икән 2000-нче, 5-нче, 7-нче, 8-нче елларда әле син бердән-бер алып баручы идең. Менә бу туйлар буенча. Хәтерлисең ул мизгелләрне? Әле син ул вакытта 93-тән әле син әле елга 1-2 генә никах алып бараң, әйме? Анда елга 1 никах түгел, алар туй инде. Туй, хәләл, араксыз. Ул вакытта әле жесткий айырма бар, имам никахныкы, туй Тамадасы да пәйдә генә булган ул. Аннан соң менә әйтәсем килә, әйме? Бүлдердем сүзеңне. Шуннан соң 2007, 2008, 2009-ларда кеше ишекне ачып, менә мондый гади артистлар ачып, карале ничек үткәрәләр соң бу туйны дип, бер күз белән карап өйрәнгәннән хәтерлисеңме син? Синә киңәшкә килделәр. Чөнки сәхнә докча эшли алмый калдылар. Алар ул вакытта эшлиләр иде. Аларга ул әле теге яңалык иде. Алар кит инде, булай теге никах үткәрергә аларга ничектер запатлау иде. Ул вакытта шулайрак иде. Никах үткәргән. Менә араксыз туй ясаган шундый интернетта видео бар. Анда мине интервьюлаганнар. Икенче бер тамада бик популяр шәхс инде ул. Аллам сакласын әле ул
halal туй түгел, араксыз туй ди. Бу туй түгел бит инде дип интервью бирә. Хәзер ул инде менә 10 елдан соң, 5 елдан соң шакырсалар любой җиргә бара. Булар һөнәрчеләр. Менә пич салучы яки ит суючы кая шакырсаң, bütün җиргә барып сорый, динен сорамый, профессия кебек инде. Булар инде, нәрсә дип әйтим? Булар шакырсаң, бассейнга да барып эшлиләр, мәчеткә дә барып эшлиләр. Бердән-бер менә мин инде таләп куям инде, мәчеткә керсәгез зинһар өчен тәһарат булса әйбәт инде. Штан кисәгез әйбәт дип инде. Әле берсендә хамда бисулып атканы. Кызлар мәчеттә никах үткәрәсез, зинһар өчен хәтта тәхәлләнеп килегез дип хәтерлисезме? Шу муеннарын капласа дөрес инде, дөрес шулай бит инде. Шулай булып чыкты, чөнки менә ну хәзер котышкы шул инде ун тенденция китте, наверное, бөтенесен тәхәлләндереп бетереп булмый торган кунаклар да килә бит. Кайсыбырсы менә җилкә ачык, носки да юк, мини юбка белән мәчеткә киләләр, яулык та юк. Мин ушрак өчен сумкада 5 яулык йөртәм. Палантин йөртәм, то есть бәйләп куялар биленә, ниләрен каплап, бу кунаклар турында. Бу бит инде бер караганда яшь параларның туганнарына карата таләпләре булырга тиештер бит инде. Әгәр дә мәчеттә үткәрәсе алдан билгеле. Әллә инде андый шыракларда парлар да шундыйрак кынамы? Ленар, Парлар да шундый инде. Ленар, менә дөресен әйткәндә, әйме. Сорау бит инде булай булган иде, хәләл туйлар ничек үткәрергә тиештек. Беренче сорау. Беренче чиратта ул никах бәйрәме Аллаһ Тәгалә каршысында һәм bütün туганнарын җыеп, менә син вәгъдә бирәсең, үзеңнең сөйгән ярың белән риза булып алдым, риза булып бардым дип вәгъдәләшеп, әтиенедән ризалык сорап тормыш башларга. Менә күз алдына китер әле, менә син шул никах көнне хәләл бәйрәмне башлыйсың, иман кәлимәсен китерәсең. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә каршында мин сиңа буйсынам, синең эшләреңне эшлим дибме? Һәм шул ук туйда мулла чыгып киткәч, шайтан туен башлыйсың. Мәсәлән, шул дискотечный форматка күчә bütün яшьләр. Мәсәлән, мин берсендә шулай булды. Хәзрәт утыра. Менә бер хәзрәт сөйләде. Исемен әйтмим. Миндәй вагаз сөйләдем ди. Сөйләдем ди никах турында ди, матур иттереп ди, Аллаһ Тәгалә турында ди, вагазларым сөйләдем. Шул вакыттан соң ди, минем сүземне битергәннән соң дуа кылдык та ди, чыгып килеп чыкты ди 2 тамада ди. Тамада. Һәм инде ди, әдәпсез, әхлаксыз сүзләр белән ди, үзләренең ди программаларын башладылар ди. Бу бит хәләл никах туйы ди. Мин тордым да бастым да әйттем ди. Фәлән. Гафуит, син минем 365 көн эшләгән эшемне 5 минутта аяк астына салып таптадың бит ди. Кеше каршысында сөйләгән бу моны. Ни өчен? Чөнки ул инде тырышкан халык нәзәрәт кенә әдәпкә, әхлакка сөйләп шушы никах бәйрәмен үткәрергә, әмма инде әле ул чыгып та китмәгән. Аның каршысында инде әдәпсез мәзәкләр сөйләп, киндек асты мәзәкләр сөйләп, никах бәйрәмен инде дәвам иткәннәр. Менә шундый форматка безгә килеп ябышмаска иде. Чөнки никах бәйрәменең форматы ул инде өлешчә дини дә булырга тиеш, вагазлы да булырга тиеш, һәм шул вакытта инде үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап, матур гына яшьләргә үзенчәлекле бер тормышка кирәкле, киңәшле, саваплы бәйрәмгә әверелергә тиеш. Чөнки күрәбез менә шоу дип, без инде берсенә туры килде, мәсәлән, шоу дип әйме, никах бәйрәмендә үземә туры килде булырга никахта. Никах бәйрәменең икенче бүлегендә bir tamada чыкты да, мәсәлән, яшьнең, кәләшнең бер кулына шәм тоттырды, киявенең кулына шәм тоттырды, һәм инде сезнең ди менә хәзер гаилә учагыгыз дип бергә берләшеп ди, шәмне бергә кушыгыз дип яңадан бер шәм ядырттырды. Менә бу шушы шәмле уенның әгәр дә тарихына күз салсак, нәрсәгә барып тоташа ул? Христианнарда ширкәгә кергәч шәм куялар. Без никах бәйрәмендә шушында күз алламыйча, шушыны аңламыйча эшлибез. Менә бу традиция кирип китә икән никах бәйрәменә. Без бит инде бөтенләй буталып биткән булабыз. То есть менә безнең уңларга кирәк. Без кайсы бәйрәмдә, ничек итеп үткәрергә тиеш, монда кемнәр утыра, без нинди бинада утырабыз дип. Менә буларны без аңларга тиеш никах бәйрәмендә. Чөнки әгәр дә без менә моны аңлап бетерә алмыйбыз икән, без никах бәйрәмен үткәреп, теге мин никах бәйрәмендә хәләл бәйрәмдә эшлим дип утырып, савап урынына гынах эшләп кайтырга мөмкинбез. Болай да Аллам сакласын, теге әле бит әле диндә төрле өч төрле теге фикер бар. Музыка мәсьәләсендә, ял итү мәсьәләсендә, әйме? Һәм инде музыканы берсе әйтә ярамый ди, берсе әйтә әдәпле булса ярый ди, берсе әйтә инде бөтенесе дә ярый. Шуңа күрә монда карарга кирәк, менә бу алтын урталыкны табарга кирәк. Никах бәйрәменең форматы минемчә киләчәктә бәлки насип булса, менә диния нәзарәте белән берлектә
Nikah ничек үткәрелергә тиеш дигән бәлки бер курслар ачылып җибәрергә кирәктер тамадалар арасында. Чөнки тамадаларда менә Гамил абый әйтте бит. Мен үзем имамнарны укытырым, алып баручы тамадашына. Чөнки Ильяс та мин дә мохтаҗ кеше түгел. Бу эшкә без акча эшләр өчен килгән кешеләр түгел. Бу безнең ниндер бер дәгъват саваб өчен башлап эшләргә җибәрәбез. Ильяс та килер, мин үзем менә имамнарны бик тә укытасым килә. Никах алып барырга һәм туй индустриясын алар тартып барырга тиеш дип уйлыйм инде акырынап. Безнең профессия мәңгелек түгел бу. Яңа пәйда булды 90-нчы елларда акырынап үлер ул дип уйлыйм мин аны. Тиз барлыкка килгән бер тиз бетергән. Ә менә имам ул мәңгелек тема, мәңгелек дәгъват, мәңгелек яшәеш темасы. Һәм гомумән менә мин уйлыйм инде төп максатыбыз Ильясныкы да, минеке дә, сезнеке дә, никахның да, хәтта туйның да дәгъват. Бу мөселман кешесенә ни булса дәгъват инде җәннәт өчен тырышу, савап өчен. Туйларда кайчакны килен бикә православ кешесе дә була, бүтән диндә кешеләр ушракта инде ислам диненә хөрмәт уяту, һич югында кешеләр арасында дуслык, тынычлык арттыру. Икенчесе ике як туганнар бар. Ике як туганнар да бер-берсен терәтеп торырга тиеш, кияү белән килерсә кысылмыйча, теләктәшлек, ике туганнарны ике күпер булу. Ул туганнар кабаттан да берсе урыс, берсе татар, дини, динсезләр, алар арасында күпер төзү менә безнең миссия. Өченчесе инде ансы инде төп шарт түгел, күңел ачсалар, ял итсәләр, ниндер бер стимул, ниндер бер сәламәтлек алып китсәләр, ул вакытта да бик әйбәт. Беренчесе дәгъват, икенчесе туганлык җепләрен ныгыту, дуслаштыру, ике як, монда әле теге үз кияү туганнар гына түгел, килен ягы. Өченчесе дуслаштыру. Һәм менә сез әйттегез, шамах хисе, ниндер бер нәрсәдер әйттегез инде. Төрле кешедә төрлечә, мең кеше, мең төрле, мең инаныш. Шулар арасында без вариациялар ясыйбыз инде. Әле бит Гамил абый менә бит әле ансы да бар. Менә шундый туйларда катнашкан булды бит. Мөселманнар арасында аерым залда мөселманнарны утырып, аерым залда мөселман кызларны утырып туйларда үткәргән булды бит әле. Андый аудитория булса инде ул иң зур сөенеш. Андый аудитория шул вакытта сез әйттегез менә ниндер бер урталык дидегез. Шамах хисе дә бар. Менә элек Шыгадырия Шаллыда Иман нуры дигәнгә җитмәле ул. Иман нур бугай. Шуның төп ние шигаре бар иде. Аны дәгъват алып барыгыз, гайрәтен шигермәслек иттереп. То есть ислам динен аңлатыгыз, халыкны куркытмый торган. Кайчакны мин хәтта бик кырыс булып кыланган мөселман яшьләрен әйтәм, алар инде фәнни телдә нияфит дип аталар. Менә ислам дине тиз генә атеизмнан килгән яки башка диннән кешеләр кинә бик кырыс кагыйдәләр кертеләр һәм туганнарының кутын алалар. Мин шаяртып әйтәм, әйтәм синең туйдан соң бу туганнарының куты чыгып, мин әйтәм буддизмга китеп барсалар, гөнаһысы сиңа була дим. Бик аптырый инде ул. Мин бит буддизм түгел, мин шариғат буенча эшлим ди. Мен әйтәм үзең шамала инде сиңа җавап бирәсе дип, кайчакны шулай дип тә әйтәм, ниндер бер умеренность татарча ничек була әле ул? Урталыкка, ниндер бер сыгылмалыкка чакырам. Шулай да була. Һәр кеше белән ул аңлаган телдә сөйләшү инде. Чөнки пәйгамбәребез дә бит мәсәлән бик галимрәк кеше булса, аның белән югары телдә, әгәр дә гадирәк кеше булса, аның белән ул аңлаган телдә сөйләшкән бер кайчанда теге ул аңламый торган телдә сөйләп, гайрәтен чиктермәгән кешенең. Әле үзенчәлек без бит көньяк халкы төньяк без бар. Гомумән кешене тыңламыйбыз. Сүзгә игътибар бирә торган кеше түгел. Бездә гамәл мөһим. Эшләгән эшен. Мин сине тыңламыйсың. Гомумән акча, анда икенче мәсьәлә, алар бузылган халык. Шуңа күрә туйларда хәрәкәт булу кирәк. Шуңа күрә ул шоу программалар килеп чыкты. Шуңа күрә кайберәүләр уеннар сорый, дуслаштыра торган. Шул хәтта биюләр дә ниндер бер движуха булсын өчен. Менә хәзрәтләр дә моны күбесе белә. Алар әйтә, вагазны күп сөйләмим ди, 10 минут кына сөйләм ди, 15 минут ди. Хәтта бер теория ишеттем, күп кенә хәзер 15 минуттан соң халык тыңламый ди. Менә ниндер бер әле ул совет чорында да ул хәтле түгел, сүзнең кыйммәте бар ия. Хәзер TikTok заманы җитте, 15 секундлык роликлар. Менә без сөйлисең, аны тыңлаучы да юк. Ниндер бер шамах хисе белән яңа үзгәрә торган динамик чорда дәгъват форматларында үзгәртеп эшләргә насип булсын. Шулай да Ленар әфәнде, Гамил абый әйтәсем килә, менә бу үсештә бар, менә бу хәләл туйларның күбәеп китүе. Безнең өчен, менә безнең халык өчен бер яхшылык китерде ул.
Китерде. Алар теге ничек кенә теге сүксәк тә, урышсак та, булай ярамый, тегеләр ярамый дип. Минимум яулык бәйләре кирәк икән аңладылар. Максимум хәләл ризык булганнан аларны тотып каралар. Карал, шуннап хәләлме бу дип. Аннары форматлар, хәтта кырыс формат булса да, ораксыз формат кайсына шок, кайсына ни? Клином вышибают диләр бит, кайсына белән ширтеп алырга кирәк. Менә ул ширтүдә була инде. Менә дөресен генә әйткәндә Ильяс аптыраган инде, нәрсә эшләргә белмәссең менә. Әле киләсе тапшырулар булачак. Безнең димәк бу тапшыруның сиквеле булачак җәмәгать. Бу халык тормышы әлбәттә. Бу чыннан да менә шундый тирән тема, ни тема, монда менә никах мәсьәләсе, кем укырга тиеш, әлбәттә монсы бәлки монда инде имамнар булыр. Без менә бүгенге тапшыруда никахны алып бару, тамада буларак турында сөйләшергә күбрәк тырыштык. Шуңа күрә әйдәгез менә шул йомгакны бетерик. Шуны йомгаклап бетерик. Безнең никахлар, алар бер өлеше дип әйтик инде, һәм менә сез әйткән имамнарны укыту мәсьәләсе, име? Алар алып барсыннар өчен бәлки шуннан да, чөнки вага сөйләгәндә генә 10 минутта уларның бөтен эштәлеген сөйләп бетерә алмый, бөтен вазифаларны, ата-ана вазифасы, балана вазифасы, ирнең хатынга карата вазифасы, хатын иргә карата вазифасы, буларның бөтенесенә 10 минутка исәдер булмый, бәлки шуннан да, мәсәлән, никахның мәҗлесен алып барган тамада, менә хәзрәт нәрсәне сөйләргә өлгермәде, мәсәлән, ул никахның үзе шарты түгел, буларны сөйләү. Ул аларның бөтенесенә аңлата, мәсәлән, мосын аңлата, тиксен аңлата, никахның шартларын аңлатты. Әмінә бүтін қолған, бүтін вазифалар, нилер, туған жылқы жіплері, алар бүтінісі қола бітер, ол вағазға сый бітмеске мүмкін. Енді тамада өзінің мәжілісінде менә бұл һәр бір категорияны күтәріп, аңлатып, сөйләргә тиештер. Тиештер дә түгел, тиеш. Без ниндер никахтан шоу ясаганчы, менә бу камил никах мәҗлесен ясап бетерергә тиеш. Бәлкидер, име? Чөнки синең никахың, син җавап кайтарасың Аллаһ Тәала каршында, менә ул мәҗлес өчен син алдың, син җаваплылык алдың, һәм әгәр дә синең никах мәҗлесендә бары тик ниндер теге җырлар, уеннар, теләкләр генә булса, һәм дин ягына бернинде катышы булмаса, ул мәҗлеснең гомумән кабул булуы, мәҗлес буларак, никахны мәҗлеснең кабул булуы никадәр, синең эшеңнең кабул булуы никадәр, сиңа савап языламы, Аллаһ Тәала синең бу эшеннән разый булдымы, юкмы, без күңелен ачтыкмы, әллә инде шуннан да менә камил бер ни ясадыкмы, мәҗлес ясадыкмы, монда инде һәр яктан алынды, име, намаз турында да, чөнки һәр берегез көтүче дигән пәйгамбәрбез, име, теге язылган бит инде, һәр берегез көтүче һәм һәр берегез үзенең көтүчен җавап кайтара. Иратка бигрәк тә ул үзенең гаиләсенең көтүчесе, ул җавап кайтара. Балалары хәләл ашыймы, хатыны бала намаз укыймы, дөрес тәрбия алалармы алар, һәм әгәр дә мәсәлән ират моның турында белмәгән икән гомер буе, ләкин ул никах укыган икән, никах укыганда без карыйбыз, ул мөселманмы юкмы, без инде аңлатырга тиеш аңа намаз турында да бит, ураза турында да. Әгәр дә без алар турында әйтмәсәк, нитмәсәк, бу безнең теге бер минус та була ала түгелме соң? Дөрес әйтәсең, Ленар әфәнде, чынлыкта да менә никахның мин инде һәр вакытта да әйтәм, хәзрәтләр, әйтәм, сез ничә минут утырасыз? Әгәр дә утыра икән инде 3 сәгать, 4 сәгать, мин бик шатланам инде. Чөнки теге алар беренче бүлектә сөйләмәгән сүзләрне икенче бүлектә дәвам итәләр, өченчесендә дәвам итәләр. Параллель алып барасыз. Алар белән бергә мотор иттереп, аңа сүз бирәм, үзебез сөйлибез. Әгәр дә менә хәзрәт чыгып китә икән, нинди тамада булуына карап, туй шундыйга әйләнә. Мәсәлән, инде әгәр дә ул теге дин яктан аны аңлатасы килми икән, ул инде шоуга гына әйләндереп җибәрәсе килә икән, сикер биюләргә генә, яки янда уенга гына, мәзәккә генә, ул шундыйга әйләнеп кайта. Тамада әгәр дә хәерле икән, мәсәлән, инде дини белеме бар икән, Аллаһ Тәгалә кушкан үтәп ягыннан тыелып, шу шәйбәләрне сөйләргә тырышыйм әле, буларны уен белән бергә дә алып барыйм әле дип әйтә икән, ул аны инде яхшы гына форматта туй дәвамында дәвам итә. Шуңа күрә дә әйтәсем килә, менә Гамил абый, мин бит инде беренче туйларны теге әйтеп киткәнемчә сезләрдән өйрәндем бит инде. Туй үткәргән вакытларны сез беренче сездән алдым. Хәтерләсәгез, әле сез тамадалары мәктәбе ачып йөргән кеше. Шулай бит, вакытында күп кенә Мин кычкырадыр микрофон башыма там хәзер дип. Миңа түгел, булар айнада әйтә торган. Шул программа. Теге кызык итеп миңа тükелдертеп әйтә, башкасын сөйли. Ул вакытта никахның форматын әле сез менә булай да була дип аңлата торган кешеләрнең беренчесе идегез, әйме? Хәзер инде кеше аңлады, 10 ел дәвамында кара никахларны шул үткәрә була икән дип. Хәзер инде никахның сифатын һәм калыбын теге никахның дәвамы дип әйтик. Никах түгел үзе без менә чын кырыс абсолютный шундый гравированный киселгән кырт итеп менә чук-чук геометрик ни кебек чын никах. Аннан соң инде
дәвамы була инде, ягъни туй алмаштырган, туйны алмаштырган. Менә сез инде Ильяс аңламча борчыласыз, шул никах өлешенә керәләр кайберәүләр. Кырыс шул абсолютный кагыйдәләр ишенә кайберәүләр кирип китәләр, бузарга мөмкин, шулаймы? Ансы гына түгел. Менә мин чагыштырам хәзер менә беренче 10 еллыкны, икенче 10 еллыкны һәм өченче 10 еллыкны, әйме? Беренче 10 еллыкта тамадалар никахны үткәрергә куркалар иделәр. Бик каты куркалар. Юк, минем белем дә юк, Аллаһ Тәгалә каршында ничек инде миндә җырлап йөргән килеш ди, туй үткәрим, ни хәлә туй үткәрим дип, никах үткәрим дип торганнар. Менә беренче кешеләр, мәсәлән, шул Камил абый, Җәлил хәзрәтләр инде никахның матур иттереп кенә туй форматына күчәргә өйрәттеләр. Өйрәтте беренче 10 еллыкта. Икенче 10 еллыкка без килеп кердек. Анда миндә һәм миндә башка тамадалар, теге мөселман даирәсендә йөргән тамадалар, әйме? Алар инде без хәзер моны алдыкта истафета буларак, без моны инде бәйләдек хәзер теге җырлар белән, матурлыгын әйттереп, дини җырлар белән, әхлаклы уеннар белән, әйме? Шул вакытта Гамил абый ул вакытта инде тамадалар мәктәбе ачып җибәрде, өзелек көн шәкертләрне өйрәтте бөтен республика буенча. Аннан соң менә хәзер бер 10 еллык бетте, әйме? Хәзер бит инде эстрада артистлары күрәләр. Карале, хәләл туйларны да без үткәрә алабыз икән бит дип үзләренә ышана башладылар. Һәм инде алар эстрада артистлары әкренләп кенә туйларны үткәргә өйрәнделәр һәм инде башта алар икенче 10 еллыкта ишектән ачып башларын кара, ничек үткәргә икән дип уялып кына караган булсалар, хәзер инде алар күкрәк киереп, без монда да эшлибез, мондай бәйрәмнәрдә дә эшлибез, без харам бәйрәмнәрдә дә эшлибез дип эшли башладылар. Менә хәзер 3нче 10 еллыкта менә безнең никах бәйрәменең теге рухи кыйммәте төшә башлады. Чөнки инде бер гламур тусовка әйләнде, шоуга әйләнде дә, шул шоуны менә без хәзер яңадан күтәрергә тиеш, сыйфаты яктан. Моны инде хәзрәтләр дә аңлыйлар. Чөнки хәзрәтләрнең дә теге алар чыгып кына китәләр. Никах бәйрәменнән чыгып китәләр. Ярты сәгатьтән соң ярар, мин үземне эшләдем, дугасын укыдым, миннән вазифа төште дип. Әмма җәмәгать бит бөтен җәмгыять безнең аксый башлады. Никах бәйрәменең әлбәттә ул араксыз бәйрәм, әлбәттә ул харамсыз бәйрәм, әмма бу халык ияләнгән халык, менә шушында очрашкан халык дини багажсыз кайтып китә өйләренә. Алар динне бөтенләй ишетмиләр. Чөнки монда да шул ук тамада икән. Монда да шундый тамада икән дип, алар шул формат икән бу дип кайтып китә башлады кеше. Әгәр дә мәсәлән хәзрәт шушы никахта башыннан алып ахырына кадәр утыра икән 6 сәгать. 6-мы, 4-мы? 4 сәгать. Ул инде алар белән барыбер теләктәшлекне таба да, шушы форматны югалтмый. Шуңа күрә менә минем мәсәлән хәзер вакытта шәхсән бер шуым шундый, хәзрәтләр белән тамадаларның бергә матур эшләве, тәмамлы эшләве, бергә эшләве. Чөнки хәзрәт кайтып киткәч, кеше ничектер җәелеп китә һәм башка төрле фикердә инде никахны бурып җибәрә. Ул анда харамга да кергән мөмкин. Чөнки беләбез теге яшьләрнең бит инде хәзер төрле яктан теге рухи тәрбияләре шамалы. Мәсәлән, без инде барыбер теге яулык кидек тә, түбәтәй кидек тә мөселманлык кына түгел. Ул бит әле рухи яктан без үзебезне тәрбияләргә тиеш. Әдәп, әхлак мәсьәләләрен шул вакытта мәдрәсәдә, мәсәлән, алган белемнәрне без инде мәдрәсәдә дә алган белемнәрне без күрсәтергә тиеш, аудиториядә дә аңлатырга тиеш кешегә. Менә шулайрак мәдрәсәгә дә укырга килегез, дини форматта менә бу бәби шәйләрне шулай уздырыгыз дип, туйларга да харама кирмәгез дип. Шуңа күрә теге никах бәйрәмен без шуга гына калдырырга тиеш түгел. Чөнки никах бәйрәме ул Аллаһ Тәгалә каршында булган дөньяви һәм рухи бәйрәм. Шуннан да мәсәлән шул Җәлил хәзрәтне алганда ул аңа реклама булмаячак, чөнки инде бөтен кеше белә дигәндәй. Менә минем үземнең шәхсән бер туганым килеп әйткәне бар. Менә без 6 чагында бер туйда булдык әле ди, никахта булдык ди, туйда түгел, никахта булдык ди. Беренче тапкыр 4 сәгатьлек никахта утырдым ди. Менә Җәлил хәзрәт вагасиләргә килеп утырды да, никах укыра килеп утырды да ди. Шул утырган урыныннан 4 сәгать буе алып барды никахны. Мин аны 1 сәгать үткәргән кебек кенә туйдым ди. Мондый туй күргәнем юк иде бит. Аракысы юк, харам ризыгы юк, ниндидер билдән түбән мәзәкләре юк, билдән түбән уеннары юк. Инде мин башта килгәндә бик аптырап кына килгән идем. Бу бер 5 еллык микән инде, 6 еллык микән инде. Хәзер инде алар аңа ияләшеп беттеләр.
Мин ул 4 сәгатьнең теге диен сизмәдем дә ди. Шуның кадәр бәрәкәтле булды ул ди. Әле бит ул менә үзең латны син мөселман булсаң, килерсең рәхәтләндереп, ул очракта һәм уйларсың, менә бу кеше ничек кабул итә икән. Бу кеше ничек кабул итә. Алар да киресенчә бик матур кабул иттеләр. Чыннан да бәлки әйтмешли менә мәдрәсә тәмамлаган тамадалар бәлки тагын да бәрәкәтлерәк алып барыр, ни өчен дигәндә, чөнки алар сүз сөйләгәндә нинди сүзнең гынаһ икәнен беләләр, нинди сүзнең ширккә китермәячәген беләләр. Алар бит әле теге шаяртып кына булса да, мәсәлән, син гынаһ кылырга мөмкин, шаяртып кына әйтсен дә, шуңа күрә ул якны да карарга кирәк әлбәттә. Сез бу өлкәдә эшләгәнсез икән, инде бу өлкәне бәлки сезгә ташларга ярамыйдыр, киресенчә имамнар белән менә әйтмешли бик яхшы формат. Мин үземнең дә никахым шулай үтте. Безгә Намир хәзрәт никахны укыды да, хәзер инде үзе шәхсән белгән тамадага микрофонны тоттырды да, үзендә бер микрофонны калдырып, менә ничә сәгать буе, 4 сәгатьме, 5 сәгатьме буе алар икесе бергә тандымда бер-берсенә сораулар биреп, матур иттереп алып барып бетерделәр. Бу килгән халык өчен дә теге яңалык булса да, бик җылы кабул ителде, чөнки аларның ничектер теге гыйлем алырга да, күңел ачарга да, шул вакытта алар үзләренең дәрәҗәсен, туганлык дәрәҗәсендә күреп кайтып киттеләр, дуслык, туганлык дәрәҗәсендә. Чөнки бу очракта имам кеше ул ничектер направление, юнәлешне биреп тора. Һәм искәртеп тора, чыкмагыз бу нидән дип, кысалардан дип. Аның үз инде үз теге таныш тамадасы булып чыкканга күрә аларга хәтта ничектер авыр да туры килмәде. Элек бит аны беләсеңме, Ленар әфәнде, элек мулланы бит бала чага күрсә урамда име. Инде мулла килә торган я җиназага, я инде 300-700-сенә кырыгына, я никахка киләләр инде. Шуңа күрә менә никах хәзрәтне ничектер алар күрәләр, как теге бик кырыс, бик теге караңгы рак кешелек дип күрәләр иде. Хәзер бит менә никахка утырасың, шул ук менә җәли хәзрәт шикелле хәзрәтләребез бар безнең яшьләр арасында да име. Утырасың, алар мәзәгендә сөйләләр. Тормыштан алып үзләренең теге тәҗрибәләрендә сөйләләр. Шул вакытта вагазында сөйләр һәм халыкка алар үзләренә күрә якынайып китәләр. Менә шундый хәзрәтләребезнең никахта катнашуы никахны җиңеләйтеп җибәрә. Һәм менә җәли хәзрәтнең әйткән сүзе бар бит инде. Миндә бала чагаларга да, балаларга да сентябрь айында сентябрьдә бирәм ди күчтәнәч ди. 1 сентябрь кергән вакытта яңа ел алдыннан бирәм ди күчтәнәч ди. Аннан соң да инде 8 мартта 23 февральдә бирәм күчтәнәч һәм укып бетергәндә бирәм күчтәнәч ди. Килеп ди. Мулла киен киеп, шамаларын киеп килә, бүләкләр өләшә. Менә ел дәвамында киеп чыга инде. Елда һәм инде менә 1 класс балаларынан сорыйм ди. 1 класс балаларынан. Балалар сезгә кыш бала якынракмы, әллә җәл хәзрәтме? Балалар ди башта ди әйтәсләре килми инде ди. Аннан соң әйтәләр ди. Әлбәттә җәли хәзрәт ди, чөнки җәли хәзрәт безгә ди 4 тапкыр килә ди. Бәйрәмгә ди. Кыш бала бер генә тапкыр ди. Шуңа күрә менә хәзрәтләребезнең үзенә күрә шундый җылы мөнәсәбәттә булуы безнең инде ул тормышка да киңәшче буларак һәм инде үзебезнең кирәк вакытта аңа дус буларак сорау белән килү тормышны җиңеләйтеп җибәрә. Шуңа күрә дә менә бергә тандым булган вакытта ул никах бәйрәмендә дә күр чагыла аны әйберләр. Менә җәйле хәзрәтнең бер укучысы дияргә дә була инде, Нөнәгәр дигән авылдан Балтачраннан Илнур Әсхәтов дигән малайны күрдем. Шаккатым имам инде ул үзе. Хәзер кайда эшли икән, 1 ел аралашканым юк. Ул башта никах укый. Аннары инде матур итеп туйны алып бара. Кирәк булса Коръән мәҗлесе форматында яки шул хәләл форматта юбилейлар да уздыра һәм никах инде аеруча. Хәзрәт алып баруы мин уйлыйм авыл хәзрәтләренә Татарстан дип әйтмик, бүтән төбәкләрдә җиңел түгел. Кайбер өлкәләрдә, мәсәлән, Татарстанның границасында гына бер авыл бар, мәчет ябык тора, Мари төрек районында. Әле бөтен җирдә дини даирәләр юк, кайбер җирдә муллалар һәм Татарстан авылларында да, гомумән бөтен дөньяда инде муллалар эшләргә мәҗбүр фермер булып, охранник булып, ни булып. Әгәр муллалар тамада булып эшләсә, бу аларның бераз эшен җиңеләйтер иде. Чөнки ни диюләсәң дә тамадалык бәйрәмнәр, хәтта никах та ул уңыш индустриясе, бәрәкәт индустриясе ниндер бер акчалы дип әйтик инде. Беләсең, безнең халык кайрап булмый бит. Хәзер менә имамга миңа хезмәт хакы булыр иде менә әз булса да. Шуңа күрә имамнар тамада эшен башкарса, аларга ул хезмәт хакы булыр иде дип уйлыйм. Шуңа күрә яшь, матур, дәртле имамнар икән, аларга
Мин өйрәтер идем. Алар кешенең бөтен сферасына керергә тиештер. Ну да, бөтен сферасында акча юк. Юк, Әмма ләкин монда акча гаиләсен акча ашатыр турында өчен, түгел. балаларын ашатыр өчен, мәсәлән, синнән тамада ясарга була, аңладыңмы? Сезнең Bu дәрестә boya барамы? tamada. Кил укырга рәхим ит, чөнки бер айлык курс бар, 3 көнлек, ну бу реклама була алайсам. Ни онда дипломатия дәресе керә, психология дәресе, ничек дип әйтим инде, шифа дип әйтелми инде, менә кешеләрне дуслаштырып, бергә бердәм булып киләчәктә бергә тормыш корырга, йорт салырга, дуслаштыра торган менә шундый ниләр, технологиялар керә инде. Һәм дөньяви кешеләр булса, аларның күңелен бераз гына йомшарту, гайрәтен шигермәү ансы да бар. Чөнки кабаттан да кырыслык белән гайрәт тә шигергә мөмкин. Шама хисен күреп эшлибез инде менә шу. Гамил абый, менә бер сорау туды минем хәзер, Әйе. Мин бу сорауны бик еш бирәләр. Хәзрәтләр арасында бик еш бирәтән сорау инде бу. Менә ди бар бит инде садака, Әйе. никах укыганнан соң, әйме? Бар тамаданың эш хакы. Әйе. Менә сорау килеп чыга. Кискен аерыла. Бу галәмәт менә бу әйбер. Хәзрәткә шу хәтле аз бирәләр. Мин Әйе. мин аптырамыйм, тотам да сорыйм. Мин әйтәм ничек дин? Мин әйтәм хәзрәтнең газга түлисе, мәчеткә түлисе, коммуналкага түлисе. Мин әйтәм аның хатыны бар. Ул эшли алмый, чөнки абыстай яулыктан йөри. Аның 3 баласы бар. Аңлатам. Шуңа күрә мин ул яктан миңа җиңелрәк, чөнки мин дин әһле булмагач, мулла өчен алдан ук сорап куям. Күбесе риза була, ниндер менә тамада эшләргә тиеш аны, кемдер киңәш бирергә Кемдер тиеш. киңәш бирергә тиеш. Әмма бер әйбер бар. Әйе. Әгәр дә муллалар хәзер тамада булып китә икән, әйме? Әйе. Алар инде ниндидер бер бәягә йөртиш булып чыгалар. Шулай. Менә хәзер ул әйтәчәк, менә инде хәзрәтләр хәзер акча сорый башлады дип әйтергә мөмкин халык. Халык бит инде бер кашан халыкка ярап булмый. Хәзрәтләрнең менә сүздә юк. Тамада ул хәзрәткә караганда акчаны күбрәк ала. Монда мәсәлән биргән мужлар 1000 тәңкә, 500 сум, 100 сум хәзрәткә, тамадаларга мөмкин 10 мең, 15 мең, 20 мең. Чөнки аның аппаратурасы бар, булышчысы бар, тегесе бар, мысы бар дип. Әмма никахны бит 50 меңгә, 70 меңгә, 100 меңгә йөрү була. 200 меңгә жүрүш тамадалар да бар иде. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә бер җырчы килде дә, шул никах бәйрәменә алып китте 50 мең акча ди. Хәзрәт никах укыды, никахта җавап алды. Әгәр дә хәзрәт килмәсә, никахны укып та алмый әле. Аңа бирелә инде, мәсәлән, ни кадәр бирә аласың садака, шул алы бирәсең. Аның бит инде хәзрәт әгәр дә сорап алай башласа садаканы, ул ничектер тагын дингә, ничектер дөрес булмаган негатив фикер тудыра. Менә әгәр дә безнең хәзрәтләребез тамада булып китә икән, теге христианнардагы шикелле прайс язарга туры киләчәк. Бу эш шушындый, бу эш шушындый, бу эш шушындый дип. Шуңа күрә менә моның бәлки киләчәктә менә хәзрәтләребезгә Төркиядә булган шикелле хезмәт хакы бирә башласалар, мәсәлән, менә укытучыларга бирәбез бит. Хезмәт хакы 30 мең, 40 мең, 50 мең, мәсәлән, 25 меңгә укытучылар эшли бит инде, мәсәлән, һәрбер хәзрәт хезмәт хакы ала башласа, никах алып бару аның инде хезмәтенә керсә, мәсәлән, ул шыракта җайлы булыр. Кәр шикелле, бигәйбәт җайлы булыр. Менә хәзер мондый вакытта тамаданың хәзрәт тамада булып эшләү халык каршысында ничек инде үзе хәзрәт, үзе тамада, үзе күлдерә, үзе вагаз укый дип теге халыкта ул яңадан негатив уята. Әйдәгез менә халык күнегә акырынап кына капитализмга кирип керә. Алар беләләр, печник килә акча ала, сантехник килә, унитазны чистарта акча ала, пешекче килә акча ала. Хәзрәт килә, дуа укыды, ансы мәҗбүри түгел, анда үзе теләгәнчә бирә. Әмма ул алып бара икән тамада, халык күнекте миңа калса артык эшләргә кирәкми. Халык күнекте тамаданың бик кыйммәт услуг икән. Шуңа күрә белмим, киресенчә, барыбер хәзрәт эшләсә ул тамада булып, бар азрак ала ул артистан, тамададан азрак ала. Хәзрәтенә карап бирәләр инде, минемчә. Әйдәгез менә бу имамнарның киләчәктә тамада булып китә аламы, юкмы дигән темага аерым бер шундый подкаст. Әле монда никахны менә кемнәр ничек укырга тиешлеге булды име? Бер сорау, икенчесе имамнарның алдагы көннәрдә тамада була аламы, юкмы дигән икенче сорау туды. Ягъни сораулар күбәеп киттеләр. Әлхәмдүлилләh. Бүгенге әңгәмәбезне шушы ноктада матур урында тәмамлыйк. Инде киләсе очрашуда менә
менә бу подкаст әзрәк кенә халык күргәч, бәлки алар да видео астында комментарийлар калдырырлар, сораулар калдырырлар, менә бу аспектны күтәрмәдегез әле, бу як бар бит әле дип, ушул сорауларны барысына туплап, Алла бирсә, бәлки даже күбрәк халык белән, күбрәк кеше белән, бәлки хәтта ки имам белән дә инде дүртәүләп шушы темаларны күтәрәбез. Бүгенге көнгә biz сезнең белән саубуллашабыз, килгәнегез өчен зур рәхмәт. Безнең тамашачыларга да сезнең фикерләрегез аңлашылгандыр, барып ирешкәндер дип өметләнеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Шәнлек саулык. Амин.